Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ субхана ва тәгаләгә хәмд сәнә мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Гөселләнеп, тәһарәтләнеп, Фасгау иля зикрилләһи, Аллаһының зикренә ашыгыгыз, намазга ашыгыгыз дигән әмергә буйсынып, Шушы күркәм, җылы, якты, чиста мәчеткә Аллаһының йортына килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мубарак булсын җомгаларыбыз. Аллаһ субхана ва тааля ике җомга арасында вафат булган кардәшләребезнең рухларын шат кылып, бара торган урыннарын җәннәт кылса иде, бәндәчелек белән кылган гөнаһ хаталарын гафу кылса иде. Уйламаган кешеләр, яшь-яшь кешеләр дөньядан үтеп бара. Инде үләргә вакыт җитте инде аңар күптән дигән олы яшьтәге авырулар әле постельдә ятып кала. Әйе, һәрбер нәрсә Аллаһ Тәгаләдән, тәкъдир Аллаһдан. Әйе, ике җомга арасында мәчет мәхәлләләребезнең, мәдрәсә шәкертләребезнең ятимнәргә, мескеннәргә, толларга, мохтаҗларга биргән хәер-сәдакатлар Аллаһ хозурында кабул булса иде. Ике җомга арасында никахланган яшьләребезгә Аллаһ Тәгалә араларына өлфәт, мөхәббәт биреп, киләчәктә тәкъва, мөслим, мөслимә гаиләләрне тәрбияләргә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде. Ике җомга арасында дөньяга килгән сабый балалар саулык, сәламәтлек белән, тәүфик, һидаят, истикамәт белән дөньяга килгән балалар булып, киләчәктә ватаныбызга, динебезгә, халкыбызга хәерле, файдалы балалар булсалар иде. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, менә шушы зур бәйрәмебез үзебезнең хаҗдан да артыграк дигән сүз бар. Ие, менә шушы җомгаларда җыелабыз, җомгаларны көтеп торабыз. Вакытларыбызны, вакытларыбызны җомга белән, намаз белән үлчибез. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Бу нинди зур шатлык. Яшьләр мәчеткә киләләр. Мәчетләребез яшьләр белән тула. Кайбер кеше уйнап кына, менә фәлән күршем җыри, фәлән танышым җыри, мин дә барып кайтыйм әле дип мәчеткә килеп, шундагы рәхәтлекне, рәхәтлекне, күңел тынычлыгын, әйе, гарәпчә әйтмешли, сәкинә, умиротворение, менә шушы тынычлыкны таба да, әйе, ничә еллар әрәм булып җөргәнмен икән, ничә еллар шушы җәмәгатьнең кадерен белмәгәнмен икән дип, үзе генә түгел, башка туганнарын да, дусларын да китерә торган була. Бер генә кешене булса да, Али радиаллаһу анһу әйтте, бер генә кешене генә булса да үз гомереңдә дингә тартып, намазга бастырырга, бастырырга, шушы хакыйкатьне табып, исламга керергә сәбәпче булсаң, җәһәннәм сиңа хәрам булыр диде. Шуның өчен әмре бил мәгъруф ва нахью анил мункар бу зур фарызлардан, кешене яхшылыкка өндәү, бозыклыктан тыю. Нет, это не мое дело. Юк инде ул минем теге әллә ни туган булсам да мин аның белән не общаюсь. Юк инде ул мине неправильно поймет дип торырга кирәкми. Әйе, әйтергә кирәк. Бер әйттең, ике әйттең, өченче әйткәндә, слушай, миңа вот такие вещи не говори, да? Я сам знаю дип сиңа каты итеп әйтә икән, дүртенче тапкыр әйтмә. А интересно, давай, может, я тоже схожу с тобой дип әйтә икән, нинди генә булса да сәбәпләр булса да, бүләкләрен биреп булса да, таксига үзең акча түләп булса да, алып бар да, әлхәмдүлилләһ, син сәбәпче буласың шушы дустыңның, күршеңнең, туганыңның ислам диненә кергәнгә. Шуның өчен фарыз әмре бил мәгъруф, изгелеккә өндәү кешене, әйе, һәм дә нәһью анил мункар, бозыклыктан тыю. Аллаһ субхана ва тәгалә һәрберебезгә дә шуны аңнарга һәм кулдан килгәнчә бәндәләрне шушы дин исламга өндәргә Аллаһ Тәгалә җөмләбезгә дә насыйп һәм мияссәр кылса иде. Мөхтәрәм җәмәгать, менә һәрберегезгә дә мәгълүм булган аятны укыдым. Шуның кыска гына мәгънәсен әйтәсем килә. Нигә шушы аятны сайлаганны соңыннан сез үзегез дә аңларсыз, аңламасагыз мин әйтермен. Аллаһ субхана ва тәгалә Коръән Кәримендә Исерткечне, хәмерне, аракыны, виноны, нәрсә генә булса да, гакылга зәгыйфьлек китерә икән, Аллаһ Тәгалә биргән зур нигъмәт гакылга зәгыйфьлек китерә икән, кешене гакылын ала икән, ниндидер бер кайф, рәхәтлек бирә икән, Аллаһ Тәгалә аны хәрам итте. Хәрам иткән вакытта Аллаһ Субхана ва Тәгалә хикмәт белән күрде, ул вакытны гарәпләр дә эчәләр иде. Гарәпләр дә төрле-төрле төрле-төрле сорттагы аракысын да, виносын да, башка төрле нәрсәләрен дә ясыйлар иде. Әйе, шунда бер әйтү белән менә ташлагыз моны дисә, бәлки күп кеше аңламаган булыр иде. Аллаһ Тәгалә башта ярамый, анда файда да бар, зарар да бар. Файда нәрсә? Менә кайф. Авыртып кайттың да, арып кайттың да, ниндидер хуҗаң белән кычкырыштың да, 100 грамм җибәргәч, как будто син оныттың да. Будто бы ты забыл какие-то проблемы. Юк, анда файда әз генә, ләкин аның зарары күбрәк. Аллаһ Тәгалә әйтте, анда файдасы да бар, анда зарары да бар, ләкин зарары күбрәк. Икенче бер аятта Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтте, намазга баскан вакытта исрек хәлегездә намазга басмагыз. Исрек хәлегездә ишетергә дә авыр, ничек инде исрек хәлегездә? Әйе, эчтеләр. Эчтеләр, әле харам түгел иде. Аллаһ Тәгалә әйтә, исрек хәлендә басмагыз, чөнки бутый башладылар аятларны, сүрәләрне бутый башладылар. Әйе, И Аллаһ Тәгалә әйтә, исерек хәлегездә басмагыз. Инде соңыннан иманнары нык булгач, иманнары убедительно аларның көчле булгач, Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы аятны иңдерде. Я әйюһәлләзина аману, и иман китергән бәндәләр. Хакыйкатьтә исерткечләр нинди генә видта булса да, наркотикмы ул, виномы ул, коньякмы ул, бурбонмы, бит нинди генә исемдә булса да, күреп торасыз бүген ничек итеп керәсең, керәсең кибеткә. Рәтләп анда сиңа ипи дә яки анда башка төрле мясной изделий да юк. Ләкин өстәге полкларга, иң күренеп тора торган полкларга 15-20 төрле, 50-60 төрле виносы да, аракысы да тулган. Төрле-төрле этикеткалар да кызыктыра. Карап торырга ул хәтле кыйммәт тә түгел шикелле дип уйлый кеше, ләкин Аллаһ Тәгалә аның тамчысын да харам итте. Менә шушы аят иңгәч, шушы аят иңгәч, сахабәләр әле андагы исемләп-исемләп язылган сахабәләр әле эчәләр иде. Шушы аят иңгәч, алар шунда ук туктап, шунда ук аны яткан, янган костерга аракларын, виноларын ташладылар. Әйе, кайберләре анда сәүдәгә җыйган үзләренең шушы аракларын, ниләрен бөтенләй юк иттеләр, чөнки аннан зарар күбрәк файдасына караганда. Иннамал хамру вал майсиру вал ансаб риджсун. Менә риджс дигән сүз, бу нәрсә дигән сүз? Бу мерзость, пычрак, кабахәтлек. Карап торга чиста шикелле. Карап торга, кулны да шуның белән чистартып була, микробларны да үтереп була шикелле. Ләкин нәрсә ул мерзость? Пычрак, кабахәтлек, шакшы. Менә нинди кабахәт сүз бар, менә шушы аракыга, исерткечкә әйтеп була. Нигә? Чөнки ул Аллаһ биргән гакылны ала. Бүгенге көндә менә күпме бәйрәмнәр булды, 31-ннән алып анда 10-сына кадәр күпме анда һәлакәтлек булды, күпме сугыш булды, күпме пожар булды, күпме көнләшүдән булсын анда башка төрле нәрсәләр булсын, үтерүләр булды, аварияләр булды, нәрсә генә булмасын. Шуның 90 проценты в нетрезвом состоянии. Исерек, салган, гакылын югалткан. Кайберләре бөтенләй нинди машинага утырганнарын да белмиләр. Ярый ла үзе генә бәрелеп үлгән булса, ә тегендә каршысында гаиләле бер кешеләр килә дә, әйе, балалары белән бергә шунда үләләр. Субханалла. Әйе, шуның өчен уммул хабаис, бөтен кабахәтлекнең дә анасы. Бөтен кабахәтлекнең дә анасы. Мать всех мерзостей и проклятий дигән сүз. Шуның өчен Аллаһ субхана ва тааля риджсун мин гамали фаҗтани шайтан фаҗтанибуху. Аллаһ Тәгалә әйтә, фаҗтанибуху, аңар якын да килмәгез. Икенче бер аятларда Аллаһ субхана ва тааля ва ла тaqрабу. Якын да килмәгез. Уйлыйсың, юк, тукта әле, мин килеп кенә карыйм әле. Килдең икән, шайтан котырта башлый. Ә тукта әле, уңга сулга карыйсың да беркем дә күрми, алыйм әле. Алдың да, ә мин бит ятыр алдыннан гына әзерәк кенә булса да шунда аппетит булсын өчен, йокы булсын өчен дисең дә, үз-үзен алдап, аннан соң карыйсың, бер-ике елдан соң, Алла сакласын, алкоголик булган. Бер алкоголик та мин алкоголик дип әйтми. Юк ди, мин ди, пью нормально ди. Шуның өчен Аллаһ субхана ва тааля менә шушы әйберне хәрам иткән икән, әйе, шуның өчен якын да килмәгез. Иегездә дә булмасын. Юк, минем үзем эчмим, анда холодильникта тора. Андый мондый дуслар килсә, туганнар килсә, анда не килсә, неудобно, әйе, мин анда куям. Әле даже эчмим, просто куям гына. Менә шушы просто куюң гына. Аңар салып үзең эчмәвең генә, ул да син эчкән шикелле гөнаһлы буласың. Ман тәшәббәһә биқаумин фахуа минһум. Кемгәдер ышанырга тырышсаң, кемгәдер подражать итсәң, кемнеңдер күңелен табам дип йөрсәң, Алла сакласын, менә ни теге як сине кабул итми, ни бу як сине кабул итми, уртада шунда буталып йөри торган буласың. Ни Аллага, ни муллага шикелле. Ләгалләкум фәҗтәнибуху ләгалләкум туфлихун. Сез сакланыгыз, шаять ки Аллаһ Тәгаләнең җәһәннәменнән котылырсыз ди. Нәрсә дәвамында Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Иннама юриду шайтану ан юкаа бәйнәкум әл-адавата вәл-багдаа фил хамри вәл-мәйсир. Монда отыш уеннар да бар. Азартные игры. Монда төрле гадание, монда төрле гороскоплар. Тегесе монысы гороскопларга аерым итәсем килә. Иртә белән яңалыкларны яндырабыз. Радиода, телевизорда. И шунда бик матур итеп киенгән. Нитә да, вот сегодня анда близнецы, анда овены и так далее, и так далее. Очень благоприятный день. И теге үзеңме или хатыныңмы утыра, тукта, я же близнец, я же рак, я же скорпион, может, какая-то удача миңа будет ты. Намаз укый, ураза тота, а менә шунда ул тукта, тукта ди. Сүндерергә сразу телевизорны. Кирәкми башка нәрсә, икенче каналга куй, сүндер. Чөнки ул аңар тыңладың икән, аңар ышандың икән, Алла сакласын, ул көферлеккә китерә торган нәрсә. Әйе, гадание. Гадалкаларга бара, кемдер баласы авырта. Врач әйтте, безнең монда мы бессильны. Давайте барыгыз анда нигә? Или христиан булса чиркәүгә барыгыз, мусульман булса мәчеткә барыгыз. Мәчеткә бардылар да, мулла да эшкерде, файдасы юк. Ни доктор ярдәм итмәде, ни мулла ярдәм итмәде. Инде бер дә булмагач, әнә фәлән җирдә, Чувашиядәме, Марий Элдамы, каямы, анда бик яхшы бер не бар икән, гадалка бар икән, бик яхшы бер сихерче бар икән, шунда барыйк әле диләр. Барбер баласы төзәлмәде. Ике төзәлсә дә Аллаһның рәхмәте белән төзәлде, ләкин менә мусульман, намаз укыган, ураза тоткан, Аллаһдан курыккан кеше баласын шушы гадалкага алып барды икән, Аллаһ сакласын, көферлеккә чыгуы мөмкин. Аллаһ Тәгалә әйтә, шайтан ди, тели ди. Исерткеч белән, аракы белән, вино белән, башка төрле наркотиклар белән, башка төрле дурман ише әйберләр белән нәрсәне тели? Сезнең арагызга дошманчылыкны кертү. Абый белән энесе сугыша. Сеңлесе белән апасы бер нәрсәдер кычкырыша, талаша. Алы ярый гына алай булса үтерә, мал өчен үтерә, чөнки акылы киткән, әйе. Аль-гадавата валь-багдаа. Вражду между вами. Ясуддукум ан зикрилlah. Һәм иң куркыныч нәрсә, ярый, болай да дошманнар булалар, акча өчен, нәрсә өчен кычкырышалар, талашалар, ләкин ваган зикрилләһи, Аллаһының зикреннән сезне шушы исерткеч, наркотик, башка төрле әйберләр Аллаһының зикреннән сезне җыраклата. Вагани салә һәм намаздан җыраклата. Шайтанның иң зур эше, шайтанның иң зур эше ул ир белән хатынны яки анда нені сугыштыру гына түгел, ул да зур эшләрдән шайтанның. Ләкин менә шушы намаздан, уразадан, зикердән, тәсбихтан туктату. Әгәр дә син зикердән субханаллахи, альхамдулиллахи, ва ла илаһа иллаллаху, валлаху акбар, ла хаула ва ла куата илля биллахил галиил азим дигән сүзләрне оныттың икән, әйтмисең икән, астагфируллаһ тааля дип Аллаһ Тааладан гафу итүне сорамыйсың икән, инде намазга да салкынаясың. Намазга салкынаеп, намазны ташладың икән, Аллаһ сакласын, мөртәд буласың. Менә шушы җәмәгать, бу аятны без беләбез. Күп ишеткәнбез, муллалар күп сөйләгән, хәмер турында, ни турында, әмма ләкин мин туктайсым килә, ва ясуддукум ган зикрилләһ, Аллаһның зикреннән сезне туктата торган нәрсә. Аллаһның зикреннән бүген тагы безне нәрсә туктата? Аракы да эчмибез, наркотик та тел астыбызга куймыйбыз, насвай да нитмибез, әйе, башка төрле әйберләрдән нитмибез, отыш уеннарда уйнамыйбыз. Әйе, ниндидер анда башка төрле гадалкаларга да бармыйбыз, ләкин Аллаһ Тааляның зикреннән безне нәрсә җыраклата? Менә шушы вакытыбызны бушка үткәрү. Вакытыбызны безнең нәрсәгә бушка үткәрәбез? Бүгенге көндә менә шушы кулыбыздагы булган айфоннар, айпадлар, башка төрле әйберләр. Хәзер инде ни бар иде, ютубы бар иде, теләгән нәрсәне карап була иде, хәзер анда тиктогы да бар. Нинди генә, нинди генә әйберләр юк. Шушы 15 яшьлек, 20 яшьлек, яшь-яшь өйләнмәгән егетләр кирәк икән аңар, Алла сакласын, порнография, кирәк икән аңар эротика, кирәк икән любой нәрсәне карый ала. Ә менә шуны карамас өчен әти-әни генә анда ниндидер кодлар куеп, ниндидер парольләрне үзгәртеп кенә туктата алмый, чөнки алар шундый айтишниклар, безгә караганда көчлерәк, безнең балаларыбыз да, оныкларыбыз да. Аның белән нәрсә белән туктатып була? Аны менә шушы хәрам. Менә син әз-әз думаешь, что вот это мало, не смотрю, мало использую, но вот это затягивает тебя, вот это отводит тебя от поминания Всевышнего, это отводит тебя от намаза, от мольбы, дип шуны аңлатып балага шушы Аллаһыга булган ихласны өйрәтә торган булсак, ул вакытны без отабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Әйе. Әле минем дөрес әйткәндә сөйли торган әйберләр бик күп иде. Но мин бүген монда килгән вакытта бер танышым миңа бер әйбер җибәрә. Шуны укымыйча булдыра алмыйм, чөнки менә минем темага как раз туры килде. Ә киләсе җомганың темасын мин сезгә тагы әйтермен. Когда телевизор пришел ко мне домой, я забыл, как читать книги. Когда машина подъехала к моему порогу, я забыл, как ходить. Когда я взял в руки мобильный телефон, я забыл, как писать письма. Когда компьютер пришел в мой дом, я перестал ценить время. Когда в мой дом пришел кондиционер, я перестал искать под деревьями прохладный ветерок. Когда я остался в городе, я забыл запахи земли, травы и лугов. Имея дело с банками и картами, я забыл цену деньгам. Запах духов я забыл аромат свежих цветов. С появлениями фастфуда я забыл, как готовить традиционные экологические полезные блюда. Вечно бегая, я забыл, как остановиться. И, наконец, когда у меня появился WhatsApp, я забыл, как разговаривать и общаться с живыми людьми. Когда мы умираем, наши деньги остаются в банке. Однако, когда мы живы, у нас нет достаточно денег, чтобы тратить на самом деле. Когда у нас нет, остается еще много непотраченных денег. Продвинутые трубки, иң яхшы айфонда. Продвинутые трубки, 70% функций бесполезные. Для дорогой машины не нужны 70% скорости и прибамбасов. Если вы владеете роскошной виллой или особняком, то 70% площади обычно не используется. Как насчет ваших гардеробов? 70 из них не носилось. Всю жизнь работы и заработка 70%, которые предназначены для других людей. Поэтому вы должны защищать и использовать ваши 30 в полной мере. Пейте больше воды, даже если не испытываете жажды. Научитесь отпускать, даже если вы столкнулись с серьезными проблемами и несправедливостью. Попробуйте промолчать, даже если вы правы. Оставайтесь скромными, даже если вы богаты и очень сильны. Научитесь быть довольным, даже если вы не богаты. Тренируйте свой ум и тело, даже если вы очень заняты. Находите время для людей, которые вам не безразличны. Гади генә әйбер, просто. Кирәкми аның, бәлки артыгы бардыр, 40% может монда исламга туры килмидер. Әйе, әмма ләкин бүгенге көндә вакыттан да кадерлерәк нәрсә юк. Самое дорогое, что у нас есть, это время. Менә шушы вакытны бүгенге көндә берәү әйтә миңа, мин ди WhatsAppны бетердем ди, Телеграмга күчтем ди. Телеграмга күчкәч ди, бик күп нәрсәләр, җомга көнне, җомгалар мөбарәк булсын, тегеләй әйтсен, болай әйтсен. Бик матур итеп анда хатын-кыз монда яулык белән дога кылып утыра да, шунда татарча бик сарман буе белән җыр җибәргән, җомга белән тәбрикли. Аны бер минут, 2 минут кемдер тыңлый, ул думый тора, саңар җибәргәннәр, надо тыңларга. Көненә йөзләп кеше сиңа җомга белән, гаит белән тәбрикләп килә, әйе, шуны бөтенсен дә тапкырласаң, синең бер 15-20 минут вакытың шушы кирәкмәгәнгә генә үткән. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, әгәр дә бар икән шундый әйберләр, можно что-то заблокировать. Файдасыз, бер нәрсәсез. Калдырырга сиңа иң кирәкле кешеләреңне, иң кирәкле кардәшеңне, әниеңне, әтиеңне, абыеңны, сеңлеңне, мәчетне, тагы нәрсәне, ә калганнары алар күбесе кирәкми, җәмәгать. Мин сезгә менә моны сөйлим, ә үземә әйтәм, җәмәгать. Усыйкум ва нафси әүвәле би тақваллах дигән шикелле, иң беренче сезгә нәсихәт бирәм, ә үземә әйтәм, Чөнки күреп торабыз, гомер кыска, арабыздагы кардәшләр дөньядан үтеп бара. Кемдер 40-ка җиткән, кемдер 50-гә җиткән, без хәзер 60-ка җиттек. Шуның өчен Аллаһының хозурына барырга хәзерләнергә кирәк һәм күбрәк вакытыбызны үзебезнең әллә кемнәргә, әллә нинди ерактагы кешеләргә түгел, үзебезнең иң якын булган җәмәгатеңә, балаңа, оныкларыңа игътибар биреп, шуларга үзеңнең булган гыйлемеңне, үзеңнең булган әдәп-әхлагыңны бирә торган булсаң, ул вакытны зур эш эшләгән булабыз. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһал гаффара ли ва лакум ва лисаирил җәмәгатил муслимин аль-хадирин әҗмәгыйн. Иннаху хуал гафурур рахим, аль-джавадул карим, ас-самиуд дуа.